Ауызы биллахи минашшайтаниррajim. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Biz Мәркәз Мәскәр авылының зиратында үз вакытында шушы Абдулла Утәмешев тарафыннан инде салынган зиратларыбыз, салынган мәчетләребезнең, галимнәребезнең шушы каберлектәрендә. Шуннан да уйлап карасак, инде шушы изганаларыбызның, инде хәлә җефетләренең, изганаларыбызның әтияниләре күмелгән безнең каберлектә шушында әйтергә кирәк. Шигабетдин Мәрҗани, Галимҗан, Салихҗан Барудиларның инде хәлә җефетләре, Биби Нәгыймә, Биби Мәхрур ябыстайларыбыз, изганаларыбыз инде татар халкының галимнәребезнең хәлә җефетләре. Бигрәк әйтеп китәсе килә, Биби Мәхрур ябыстай турында инде ул үз акчасына Казанда Мөхәммәдия мәдрәсәсендә инде шушы ярлы балаларның, ярлы кыз балаларның мәктәбен ачып, үз акчасына киендереп, ашатып, исертеп, аларга инде шушы гыйлем бирде. Һәм дә әйтергә кирәк, 1835-1880 елларда Казан шәһәренең шушы безнең авылыбызның мәчетләрендә, мәдрәсәсендә гыйлем алган шәкертләребез 50 елга якын шушында Казан шәһәренең имамнары булып торды. Инде ул вакытта Казан шәһәрендә күп мәдрәсәләр булуга карамастан, инде алар шушы Мәскәр мәдрәсәсендә гыйлем алдылар. Чөнки ул вакытта Идел Урал төбәгендә иң данлыклы мәдрәсәләрнең берсе булган Мәскәр авылы мәдрәсәсе. Шуңа күрә без инде бик горурланабыз, чөнки Аллаһ Тәгаләнең вәгъдәсе бар. Кем үзенең мәчетенә, кем үзенең йортына, кем үзенең гыйлем алырга шушы мәчетләр салдырган, мәдрәсәләр салдырган, һәм инде үз акчаларын мәчет мәдрәсәләр тотуга сарыф иткән инде галимнәребезнең Аллаһ Тәгалә инде 200 елдан соң дагы шушы зиратларыбызны җифтырды. Һәм инде исемнәрен шушы Рәсәйгә генә, Татарстанга гына түгел, Рәсәй буенча да инде аларның исемнәрен кире кайтарды. Һәм инде әйтергә кирәк, шунысы да бар, әйтергә кирәк, инде Аллаһтан рәхмәте, инде без 7нче тапкыр Мәскәр укулар үткәрдек. Һәм инде бу укулар дагы шушы авылыбызның данын таратуга инде бер сәбәпче булгандыр. Инде 20 елдан соң да шу мәчетебезне инде төзекләндереп, бу ел инде мәчетебезне сафка тапшырырга Аллаһтан рәхмәте булды. Инде Татарстан Республика рәисенең рәхмәте белән, шулай ук Камил хәзрәт мөфтийнең рәхмәте белән, аларның дугалары белән бу ел инде ул мәчетебез инде шушы Корбан гаетендә ачылып торабыз. Тагы бирәк әйтәс килә, рәисебезгә зур рәхмәт әйтәсем килә. 2016 елда рәисебез инде Татарстанда каберстанны барлау ел дип игълан итте, һәм шулай ук мөфтийбез Камил хәзрәт Галимҗан Баруди ел дип игълан итте, һәм безнең бөтен районыбыз күләмендә 303 кабер ташын бар, шуның 191 кабер ташы безнең инде тарихи һәйкәлләр исеменә керде. Һәм инде районыбызда шушы 191 кабер ташын инде республикада беренчеләрдән булып, без инде шушы ремонтлар, реставрация ясап, үзебезнең Татарстан Республика мөфтиятенең аксакаллар җитәкчесе Айрат хәзрәткә без тапшыра алдык. Бу да инде Аллаһ Тәгалә безгә биргән бер шиксез нигъмәте. Чөнки үзебезнең зиратыбызның нуры бар. Чөнки шушында булган хәзрәтләребез, булган мөдәррисләребез, аларның кылган дугалары инде шушы зиратларыбызда һәрбер килгән ятучы кешеләргә, ятучы арвахларга алар дуга булып ирешә. Һәр елны үтә торган Мәскәр укуларында да инде безнең күп кенә галимнәребез инде дин әһелләре катнашында шушы үтә торган Мәскәр укуларында һәр вакыт шунда килеп без аларга дуга кылабыз. Мин бик горурланам, инде Аллаһ Тәгалә безгә менә шушы зиратларыбызны чистартып, шу галимнәребезне инде кире кайтара алдык. Инде шушы эшләребез дәвамлы булса иде, һәр бер ел сайын шушы кабер ташларын biz инде махсус грунтовка белән сакларга тырышабыз. Һәм инде безнең бурычыбыз киләчәк буыннарга шушы кабер ташларын инде саклап калу. Һәм инде галимнәребезнең дине безгә керткән шу өлешләрен югалтмыйча барлау. Инде үзебезнең шу үтәмеш нәселләреннән булган аның балалары һәммәсе дә иң беренче шушында гыйлем алалар, һәм Бохарада 10 ел укыйлар. Алай дагы 10 ел Бохарада укысалар да, һәр вакытта мәдрәсәбезгә алар иң көчле гыйлемле мөдәррисләрне сөйләп алганнар. Менә моны карап китсәк, Сиртуши авылыннан килгән инде мөдәррис, һәм инде Каргалыдан килгән, һәм башка республикабызның төрле авылларыннан килгән көчле мөдәррисләребез авылыбызда гыйлем биргәннәр. Һәм инде алар шушы Мәскәр авылын инде үзләренең ватаннары дип шушында алар җирләнгәннәр. Менә без бик горурланабыз шушындый мәгърифәтле авылда яшәү белән дә, һәм бүгенге көндә инде шушы зиратыбызның шушындый халәтендә, һәм инде бик күп кунаклар килүенә бер сәбәпче булуына. Инде әйтеп китәргә кирәк, менә Мөхәммәд Хади Мәхдүм Дамилла Габдулла ул дагы Каргалы, Оренбург өлкәсе Каргалы авылына киреп,
Шушы үзебезнең мәчетебездә инде мөдәррис булды. Менә инде Дамилла дигән сүз, инде ул өлкән мулла. Һәм кабер ташларына карасак, безнең инде кабер ташларында 11 останың инде кабер ташы бар. Менә бу кабер ташы безнең Оренбург остасы ясаган кабер ташы. Шулай ук Абдулла Әхмәт Мәзин Әл-Урумбуй улы, ул дагы шушы Оренбург өлкәсеннән килеп, шу мәдрәсәдә гыйлем алганда вафат булган безнең шәкертебез. Менә монда карасак, һәрбер якның әйтергә кирәк, менә Оренбург өлкәсеннән ясаган кабер ташы осталарының үзенә аерым, һәм безнең Купмара районыннан ясаган остазларның кабер ташларыбыз бар. Менә төрле кабер ташлары, размерлары һәм ясалышлары безнең инде 11 останың кабер ташы бар. Монда да күренә инде мәгърифәтле авыл булгач бер генә оста ясамаган төрле останың кабер ташлары. Менә бу кабер ташына карасак, Мулла Хаҗи Мөхәммәдҗан кабере. Үтәмешләр нәселе. Монда да карасак, менә һәрбер ташның үзенең остасы, кайбер ташлар 4 ягына язылган, инде кайбер ташлар менә җир өстенә чыккан 1,5 метр, яңадан да җир астында 1 метрдан артыкка тора. Шуңа күрә бу кабер ташлары бик нык сакланган, инде кайбер кабер ташлары инде җир астында ярты гына метр. Шуңа күрә инде күп кабер ташлары безнең инде җимерелеп бетте. Бу безнең кабер ташы Мәрхәбә Ибраһим кызы. Бу Гаптын Насир Курсавыйның инде бер туган апасы. Үз вакытында Гаптын Насир Курсавый безнең мәдрәсәбездә гыйлем алды. Һәм 1991 елда ул шушы шәкерт вакытында килеш, сабый бала килеш, үзе безнең мәчетебезнең кыйбласын күрсәтеп биргән галимебез.